Bu yılni biz bek zo'r o'ngishlar bilan tamomladik. Biz bugun Husaynov ismidagi sport maktabini ko'rsatamiz. Barısını akıtlayız, bu yangi yıl bar kishiga da o'ngishlarni olib kelsin. Bireyler bayram boshlanganingida ikkinchilari bola chog'asini tavshuarga olib kelgan. Qiziq izlab uzak maydonga hali ko'plab og'ildi. Uchinchilari o'zlari kayf ko'targa deb keldi. Biz kış babaylar yertip geldik, ditmaruzlar, snegurchkalarni yertip barsında geldik. Kübev geldik, kübev. Urman yakın bizge. Çulpandan ara geldik. İsenlik, sağlık, ızın, gömür, dünyalar tanış bulsun. Amin Rabbim. Bayramda ko'ngilli mezgillar yetarlik bo'ldi. Qish babaylar, qor qizlari, arjalari bo'lak to'la mashinalar, turli jonivorlar, o'birli qo'rshiqlar paradi tantanani oshib jiberdi. Yangi yilni biz yaratamiz edi. Qonaqlarga biz gorkalarda biz урамда o'ynaymiz endi. Bizning наконец каникул boshlandi. Который мы ждали endi долго. Shotlanamiz. Nurlatlılar bu kuni qiziq tomosha qarab qana qolmadi, o'z adreslarına baytoq жылы so'zlar eshitdi. Tatariston Respublikasi Davlat Совeti, Rossiya Federatsiyasi Davlat Dumasi deputatlari, предприятиялар yetakchilarining yangi yil oldi qutlovlari yangradi. Уходящий год стал продолжением позитивных перемен в районе. Значимых событий. Мы достойно отметили 70-летие Великой Победы. Выбрали президента Республики Татарстан и избрали органы местного самоуправления. Мы очень благодарны вам за то доверие, которое нам оказали. Нурлатский район еще раз показал свое единство и трудолюбие. И сегодняшний день, главный праздник новогодний, мы встречаем с хорошим и позитивным настроением. Желаю, главное, всем вам крепкого здоровья, счастья, благополучия, всего-всего наилучшего, что вы сами желаете. Район башлыгы шыршысын ашу тантанасы ул узып баручы елга йомгак ясау мөмкинлеге. Кимгә ничек, ә менә кай берәүләр өчен ул бик уңышлы булган. Республиканский программа бойынша, град бойынша 2015 елда аттык машина. Авыл җирлегенә бик кирәкле программында, авыл җирендә ни әйтсәгез дә вездеход машина кирәк бит йөрергә. Chevrolet Niva бирделәр. Нурлат районы башлыгы Равил Афрамовичка бик зур рәхмәт. Менә безнең районда быел эш сельское поселение алды машина. Без Белорозеро һәм Якушкино сельское поселениелар алды. Наш центр занятости населения в этом году стал лауреатом. Безнең мәшгульлек үзәге 2015 елның иң яхшы мәшгульлек үзәге дип аталучы Республика смотр конкурсында лауреат булды. Бу коллективыбызның уртак уңышы, республика һәм федераль программаларны тормышка ашыруда максатчан эшчәнлек нәтиҗәсе. Без хезмәт базарындагы тутыркылык яклы һәм бу эштә район җитәкчелеге ярдәмен тоябыз. Шуңа да яңа елны шатланып каршы алабыз, сөенеп иске елны озатабыз. Тантанада сәхнәгә күтәрелгәннәр өчен дә сарык елы уңай кичерешләр белән тәмамлана. Булар яңа ел алдыннан игълан ителгән район бәйгеләре җиңүчеләре. Административ биналар һәм предприятиеләр фасадларын бизәү буенча Нурлатнефть НГДУсы беренче урынга чыкты. Шәһәр микрорайоннарын иң яхшы итеп Маккойл акционерлык җәмгыяте бизәгән. Учреждениеләр территорияләрен бизәү буенча Нурлат урман хуҗалыгы һәм шәһәрнең беренче мәктәбе беренче урында булса, безнең Нурлат телевидениесе икенче урынга лаек дип табылды. Ә менә Бурения җәмгыяте урамнарны иң яхшы бизәүче номинациясендә беренчелекне алды. Шәхси йортлар һәм балкон бизәүчеләр арасында бу юлы да Хлебушкиннар гаиләсе алдыңга булды. Быел үзебезчә тырышкан булдык инде. Зданиены фасадын итәргә, мотор итеп эшләргә. Чөнки безнең кырыйдан күп кешеләр узып китәләр. Менә үзебезнең эшмәгәрләр киләләр, кешеләр киләләр военкоматка. Безнең юл өстендә ята военкомат шуга үтеп киткәндә, минем дуслар да, руководительләр да шалтыратып әйттеләр. Что бик мотор килеп чыккан. Бәйрәмгә килдек, безнең коллектив белән бик шат. Бөтенегезне бәйрәм белән котлыйм. Яңа елда исәнлек, саулык телибез. Бөтен коллектив белән бәйрәмегез яхшы узсын. Бәйрәм дәвам итә. Утлары кабынган төп чыршы янында кыш бабайлар, кар кызлары, нурлатлылар рәхәтләнеп биеде. Җырлар тыңлады, яңа ел теләкләрен эләште. Һәм 2016 ел нинди булыр дигән темага уйланды. Бәлки юрарга кирәкмидер дә. Аның яхшы булуы үзебездән генә тора түгелме?